إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалемнәрне юктан бар кылып, безне үзенең сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безгә иң яхшы үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә, күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз һәм белегез, кешенең бу дөньядагы имин бәхетле тормышы да, ахирәттә Аллаһының ачуыннан һәм газабыннан котылуы да шушы тақвалыгына кайта. Ничек ул шушы дөньяда өстендә булган бурычларын, фарызларын, ваҗипләрен үти, һәм ничек ул Аллаһның куйган шикләрен саклый, харамнардан ерак торып яши, менә шушыңа кайтадыр аның дөнья һәм ахирәт бәхете. Азиз дин кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләгә иман китергән мөселманнар, мөэминнәр, без барыбыз да бер-беребезгә карата туган. Без барыбыз да бер-беребезгә карата кардәшләр булып торабыз. Кеше нинди генә милләттән булмасын, аерма юк. Кеше кайсы гына дәүләттә яшәмәсен, аерма юк. Кешенең сөйләшкән теленә, аның тән төсенә карамастан, әгәр дә ул шәһадәт кәлимәсе әйткән икән, һәм үзенең мөселманлыгын иғлан иткән икән, ул безнең туганыбыз. Ул безнең кардәшебез. Һәм арада булган ниндидер фикер каршылыклары булса да, ниндидер килешмәүләр булса да, аңа кадәр ниндидер низаклар булса да, без барысын да онытырга һәм бер-беребезне кардәш итеп күрергә тиешбез. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә үзенең тугры бәндәләрен бер гаиләгә җыя. Йөрәкләргә мәхәббәт, бер-беребезгә карата рәхим шәфкать сала. Без мөселманнарның кардәшләр булуыбыз, бер-беребезгә кардәш туган булуыбыз, бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен яратуыбыз, бу безгә Аллаһның зур нигъмәте булып тора. Һәм бу нигъмәтне без һәр даим истә тотарга, һич бер заман онытмаска тиешбез. Әл-Гимран сүрәсенең 103-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вa'тасиму бихаблиллаһи җами'ан ва ла тафаррaqу." Барыгыз да Аллаһы Тәгаләнең шушы арканына, диненә ныклап ябышыгыз һәм бердәм булыгыз, бергә булыгыз, ва ла тафаррaqу, айрылмагыз. Фирқаларга бүленмәгез. Вазкуру ни'маталлаһи алейкум. Һәм Аллаһның сезгә булган шушы бүләген, нигъмәтен онытмагыз диде. Нинди нигъмәт? Ин кунтум а'даан фа'аллафа байна кулубикум. Сез кайчандыр бер-берегезгә дошман булсагыз, кайчандыр бер-берегезне белеп тә белмәсәгез,
فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ Аллах сезнең йөрәкләрегезне бәйләде ди. Аллах сезнең йөрәкләрегезне бер кылды, туганлаштырды ди. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا Һәм сез Аллаһның нигъмәте белән кардәшләр булдыгыз ди. Вы стали братьями по милости Аллаха ди. Аллаһы Тәгаләнең әлхәмдүлилләһ менә шушы аятын сөйкле пәйгамбәребез соңгы сулышына кадәр гамәлгә ашырды. Еллар буе түгел, гасырлар буе үзара сугышкан гарәпләр бер-берсеннән өстен булырга теләгән, бер-берсе каршында тәкәбберләнгән, бер-берсен кимсетергә тырышкан мәңге берләшмәс кебек гарәпләрне Аллаһның дине берләштерде. Һәм алар шушы ислам байрагы астында җыелдылар, берләштеләр. Һәм алар каршында дөньяны дер селкетеп торган Византиялар, румлар бөтенесе көчсез калдылар. Аллаһы Тәгалә аларны җир өстендә иң биек, иң өстен милләт өммәт итте. Шушы иман байрагы белән. Шушы иман туганлыгы, иман кардәшлеге белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ал-муъмину лил-муъмини кал-буньян яшудду ба'даху ба'да." Бер мөселман икенче мөселман белән алар бер бина кебек ди. Они подобны одному зданию ди. Бер кирпич икенче кирпичне ныгытып тора ди. Һәм шушы сүзләрне әйткәч, сөйкле пәйгамбәребез менә шулай кулларын тотты да шулай ныгытып кысты. Менә мөэминнәр диде. Алар шулай бер-берсен ныгыталар диде. Әгәр дә җир өстендә бер кирпич ятса, кемгәдер мишәт итеп, ул аны ботинкасы белән тибә дә чыра, һәм ул кырга чыга. Әгәр дә ул кирпичнең янында тагын бер кирпич ятса, янында тагын бер кирпич ятса, әле ул кирпечләр мәхәббәт белән, кардәшлек белән бер-берсенә ябышсалар, аны тибеп бешереп булмый инде. Аны алырга уйласаң да туктап, иелеп, көч түгеп алырга кирәк. Әгәр дә шул кирпечләр 100 булып җыелсалар, әгәр дә ул кирпечләр 1000 булсалар, 100 мең, миллион булсалар, миллиард булсалар, ул кирпечләрне алып атыйм әле дип типкән кешенең аягы сыначак. Бина урыныннан да селкенмәячәк. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә безнең көчебез бердәмлектә диде. Безнең көчебез кардәшлектә диде. Шушы төрле халыклы, характерлы, төрле тормышлы, төрле хәле, берсе бай, берсе хәерче, берсе сәламәт, берсе загыйф, берсе яшь, берсе карт, ләкин без бөтенебез бергә җыелсак, һәм безнең арабызда шушы кирпичнең арасында булган кебек ныклы раствор булса, арабызда мәхәббәт, кардәшлек, бер-беребезне ярату булса, безне тибеп ишеру бик авыр булачак. Һәм өммәтнең көче, мөхтәрәм җәмәгать, өммәтнең бәрәкәте шундадыр. Хәтта кичкенә генә бер эштә берничә мөселман җыелса, бер-берсенә ярдәм итсә, җәмәгать, күрәсезме, нәтиҗәсе бөтенләй башка була. Ниндидер бер гаиләгә ярдәм итәргә кирәк, ниндидер мәчетне төзеп бетерергә кирәк. Кайвакыт кардәшләр бергә җыелсак, көчләребезне бергә тупласак, шундук нәтиҗәсен күрәбез. Аллаһның рәхмәте җәмәгать өстендә. Аллаһның рәхмәте безнең кардәшлегебездә.
бердәмлеге бездәдер. Бөтен дөнья бүген шаһид йырткычларның нинди зур явызлык кылуларына. Бер залим дәүләт ул картада менә шушы тырнак иши кадәр генә. Шушы бер залим дәүләт бөтен дөнья каршында үзенең бөтен ачуын, үзенең бөтен вахшилеген җәмәгать тулы бер халыкка юнәлтте. Һәм тулы бер милләтне, халыкны кыралар. Иң башта алар килделәр тыныч кына яшәп яткан шушы халыкның җиренә. Килеп керделәр үзләренең пычрак ботинкалары белән аларның өйләренә һәм әйттеләр: "Безнең монда яшисебез килә. Әйдәгез, күченегез", диделәр. Һәм шушы милләтне алар үзләренең туган авылларыннан куып чыгардылар. Үзе төзегән, әтисе төзегән өйләреннән куып чыгардылар. Һәм монда сез түгел, без яшәячәкбез, диделәр. Тегеләре аяк астында буталып йөрмәсен өчен аларны махсус урыннарга кудылар. Шуларга чатыр палаткалар куеп, буталып матур тормышны бозмасыннар өчен зур итеп кыйма тотып куйдылар. Йырткыч хайваннарны бикләгән кебек, аларны шунда бикләп куйдылар. Әйе җәмәгать, моннан берничә ел элек бер таныш егет, җитәкче татар егете, намазда да түгел, бәлки татарлыгы да ул кадәр булмагандыр. Аны чакырдылар шул илгә. Ул нефтянкада, нефтеперерабатывающийда зур специалист. Первый класс билетлар алып, аны каршы алдылар шунда. Эй, күрсәткәннәр бөтен җирләрне, бөтен байлыкларын. Менә син безгә күчеп килсәң, семьяң шунда торачак. Фәлән мең доллар сиңа без зарплата түләячәкбез, әйдә безгә эшлә дип, бөтен нәрсәләрен күрсәттеләр ди. Ләкин китер алдыннан Аллаһы Тәгалә теге кыйманы миңа күрсәтте ди. Теге хайваннар бикләнгән. Мин шул кыйма янына килеп баскач һәм кыйманың теге ягындагы безнең мөселман кардәшләрне күргәч ди, минем йөрәгем кан белән тулды ди. Һәм мин аңладым ди, мин нинди генә специалист булсам да, мин кеше түгел булар өчен. Һәм минем ди шул балаларны күреп ди, кыйманың теге ягында, без ди Казанда, Мәскәүдә, Дубайда обычно зоопаркка барып хайваннарны карыйбыз ди. Шуларга карап, маймылларга карап көләбез ди. Булар ди тулы бер милләтне кыйма астына бикләп куйганнар да шуларны мыскыл итәләр ди. Мин шунда әйттем ди, гомерем булса мин сезгә эшләмим дип әйттем ди. Һәм тизрәк кайтып киттем ул җирдән ди. Бер милләткә дә Аллаһ не дал права башка бер милләттән үзен өстен күрергә. Ла ясхар каумун мин каум. Аллаһ Тәгалә әйтте, бер генә бер халык та башка бер халыкны кимсетмәсен ди. Аса ай якуну хайран минхум ди. Бәлки кимсетелгән халык ул кимсетүчедән яхшырактыр ди. Шуңа күрә бер милләт әһле дә күкрәк сугып, мин сездән яхшырак дип әйтә алмый. Урыс татардан яхшы түгел. Татар да татар булган өчен генә рустан яхшы була алмый. Без үзбәктән да яхшы була алмыйбыз. Без таҗиктан да яхшы була алмыйбыз. Казак, кыргыздан да яхшы була алмыйбыз без. Татар булган өчен генә, яки урыс булган өчен генә, яки яһуд булган өчен генә, яки сионист булган өчен, яки Америка гражданы булган өчен генә без башкаларның башларына баса алмыйбыз. Бу Аллаһ куйган гаделлек кануны булып тора. Әйе җәмәгать, 2 миллионнан артык халыкны уч төбе кадәр бер төрмәгә куып кертеп,
Шуларның үсләренә күпме ракеталар очыралар. Шуларның үсләренә күпме бомбалар яудыралар. Соңыннан шуларны видеоларга төшереп, профессиональ операторлар бөтен дөньяга күрсәтеп, карагыз, нинди ул Палестина халкы явыз. Карагыз бу дикарларга, карагыз бу террористларга дип бөтен дөньяга шуны күрсәтәләр. Әйе җәмәгать, һәм ни кызганыч. Күпме илләр, күпме патшалар шушы залимнәргә бүген кул чабалар. Аларга ярдәм итәләр. Бәлки чапмаслар иде дә. Ләкин Америкадагы теге акылын югалткан 90 яшьлек бабай кул чабырга кушты бөтенесенә дә. Шуңа күрә чабалар. Һәм җәмәгать, әле ул бабай чит милләтләргә генә түгел, шул үтерелгән милләткә дә кул чабырга куша. Алар бит барысы да бер милләт. Юк бит ул сирийцы, палестинцы, саудовцы, эмиратовцы дигән әйбер юк. Ул бит әле кашан гына барлыкка килде. Пәйгамбәрбез вакытында бар иде ул. Вы граждане Сирии, вы Эмират, вы фәлән бөтегән. Юк, алар бөтенесе бер милләт иде. Алар бөтенесе бер милләт, бер халык булды, бер өммәт булды. Бүген без күрәбез, шуларның милләттәшләрен, шул халыкны кыралар, күпме халык шуңа дәшмәче, күпме патшалар шуңа кул чабып торалар. Бүген без күрәбез, хәерче биткән Йемен милләте үзенең күгәре биткән ракеталарын каядыр җибәрмәкче була. Шуны шул ук гарәпләр бүген бәреп төшерә. Әле тиздән Израиль Йеменгә ракеталар җибәрәчәк. Карап торасыз, ансын бәреп төшерерләр микән? Юк микән? Теге бабай кушса бәрерләр, кушмаса бәрмәячәкләр. Менә нинди хурлыкның шаһитләре без сезнең белән бүген булып торабыз. Һәм җәмәгать, мин кай вакыт күз алдыма шундый хәлне китерәм. Теге залим, тиран үзенең золымлыгын кылыр алдыннан ак халат кия, ак перчаткалар кия, пычранмас өчен. Һәм кулына пычак алып, хәлсезләнгән сарыкны йыгып, шул сарыкны суя. Теге бичара сарык үлер алдыннан булса да бераз тыпырчынып карыйм әле дип аягын селки дә, аның кан тамчылары тегенең халатына тия. Һәм теге шул каннан җирәнеп, син нәрсә ди? Террорист ди. Син нәрсә, явыз, дикар ди? Сезне бөтенләй кырып бетерергә кирәк икән әле җир өстеннән дип, тегенең каныннан җирәнә. Сарык бит ул үлер алдыннан әз генә булса да, 60 ел аны суйганнан соң әз генә булса да тыпырчынып карыйм әле дип бит тыпырчына. Аллаһы Тәгалә һәрбер нәрсәне күреп тора. Аллаһны залимнәрнең золымлыкларын күреп, Аллаһны залимнәрнең золымлыкларын күрми дип уйлый күрмәгез ди. Аллаһ бөтен нәрсәне күреп тора. Аллаһның һәрбер нәрсәнең хикмәте бар, һәм Аллаһ әлеге явызлыкларга юл куеп, бүген дөньяга табынып ятучы милләтләрне уятмакчы була. Бүген ул Америкага табынып яшәгән шушы гарәпләрне уята. Әле кичә укып утырдым Мисыр аналитикларының статьяларын. Мисыр бит инде Египет терәлеп тора. Һәм бүген күпме явызлыкны Палестина шул Мисырдан күрә. Шул аналитиклар язалар. 7 октябрьдан соң ди, безнең дәүләтебездә бик күп үзгәрешләр китте ди. Көн-төн телефонда футбол карап утырган 13-14 яшьлек егетләребез ди, наконец-то футболларын сөндереп куйдылар ди. Һәм Палестинаны ачтылар ди. Һәм көн-төн Палестинаны карыйлар ди. Әгәр моңа кадәр шул 13 яшьлек егетләр воротага туп килеп кергәч, Аллаһу әкбәр дип кычкырсалар,
Хәзер залим җиргә ракета төшкән сайын Аллаһу акбар дип кычкыралар. Һәр нәрсәнең җәмәгать хикмәте бар. Һәр нәрсәнең тәрбиясе бар. Чөнки мөхтәрәм җәмәгать, менә бу егетләр, алар бүген кулларына телефон тотып, шул ракеталарны карап, нәфрәт җыйсалар, иртәгә алар ир-егетләр булып, кулларына корал алып, шуңа каршы китәчәкләр. Анда ялагай патшалар аларны туктата алмаячак. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйткән: "Ва макару, ва макараллаһ". Алар ди мәкерле планнарын төзеделәр ди. Ләкин Аллаһның мәкерле планы күптән төзелгән инде ди. Валлаһу хайрул макирин ди. Аллаһ иң хәерле план коручы ди. Шуңа күрә Аллаһның планы башка. Әл-Гимран сүрәсе 54-нче аят. Сионистлар үзләренең шушы вахшилекләре, явызлыклары белән бөтен дөньяны үзләренә каршы дошман итәләр. Ни өчен кешелек, дәүләтләр аларны дошман күрделәр икән диләр. Алар бит үзләрен без вечный корбан диләр. Менә бу сорау күп кешегә бар иде. Нигә аларны гел дәүләтләр, фашистлар, башкалар гел дошман күрделәр микән дип. Менә бу көннәрдә галәм үзенә җавап тапты. Оказывается, менә шуңа күрә аларны дошман күргәннәр икән. Һәм бу кешелек өчен бик авыр дәрес. Бик каты, канлы дәрес. Ләкин бу бик үтемле тәрбия булып тора. Һәм бу тәрбиянең кайтавазы, эхысы әле аларның башларына әйләнеп кайтачак әле. Дорогие братья, так получилось, что я на днях потерял голос, но все-таки принял решение эту джумгу провести сам, хотя у нас есть прекрасные хазраты, которые всегда готовы заменить, но я решил все-таки сам подняться, потому что у меня больше терпения не хватит. Сердце разрывается в груди, видя то, что может вытворять существо, которое называет себя человеком. Валлахи, дорогие братья, если бы Аллах дал животным, самым страшным, диким животным язык и разум, они бы многое рассказали нам про нас. Они были бы в шоке от того, что творят люди, про которых Аллах сказал: «Лакад халакнал инсана фи ахсани таквим». Воистину мы создали человека в наилучшем образе. И что вытворяют вот эти люди? Если бы Аллах не удерживал в узде небеса, давно бы небеса в гневе обрушились на них. Давно бы земля поглотила бы их, и Красное море давно бы вышло с берегов и разгромило бы всех тиранов. Аллах говорит: «Инна Аллаха юмсик». Аллах удерживает. Аллах держит небеса и земли, чтобы они не сдвинулись. И если Аллах отпустит их, то больше никто не сможет их удержать. «Иннаху кана халиман гафура». Воистину Аллах был выдержанный и прощающий. Сердца разрываются, когда мы видим, как вот эти мощные, современные самолеты тиранов отправляют свои ракеты, бросают свои бомбы в жилые дома, в больницы, мечети, церкви. Для них нет никакой разницы, какую религию ты придерживаешься. В мирных жителей. Истребляют не воинов, а тысячи женщин, невинных детей. Сердца разрываются, когда видишь, как после разрушения потерянный отец ищет среди руин своих детей в надежде найти кого-нибудь живым, в надежде найти хотя бы тело своих детей, свою любимую жену, своих родителей и так далее, и так далее. Дорогие братья, видя вот эти дома, мы должны видеть наши дома. Видя вот эти 4000, это их не 4, дорогие братья,
Сколько тысяч детей они там, под развалинами. Скольких эти бедные палестинцы, они даже никогда не смогут откопать. Мы знаем, полмира откапывали Турцию после землетрясения. Сколько сил надо было, а здесь, когда все ворота в тюрьму закрыты, когда им даже лопату не дают дать, как они могут найти этих детей? Их намного больше. И это наши дети, дорогие братья. Ибо пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: своей любви, милосердии и сострадании по отношению друг к другу мусульмане подобны одному телу. Мы одно тело. И когда одну из частей его поражает болезнь, все тело отзывается на это бессонницей и горячкой. Вот представьте себе, когда мы берем нож и порезали себе просто пальчик, да? Да, не такая большая беда, но все тело чувствует. Ты чувствуешь, как ты вспотел. Ты чувствуешь, что все тело, оно вместе с этим пальцем. Твой разум думает, что нужно сделать. Жене говорит: принеси бинты. Другие части тела, они все спешат на помощь, потому что тело, один орган, одна часть страдает, все тело страдает. Если этот палец будет болеть, все тело будет мучиться всю ночь. Оно не будет спать, потому что это одно тело. Когда где-то там, за несколько тысяч километров пришла беда, вся умма должна болеть за эту беду. Вся умма должна страдать за это. И мы не должны говорить: это они, а это мы. Нет. Аллах дал испытание не только им, Аллах дал испытание и нам. Поэтому мы должны задать вопрос: почему сегодня не лихорадит эту умму? Почему умма сегодня не страдает в бессоннице и горячке? И как помочь этому угнетенному народу? Дорогие братья, все делайте за них дуа. После каждого намаза обращайтесь к Аллаху и просите за них дуа. Вставайте на тахаджуд, отдайте свой сладкий сон, пожертвуйте им, встаньте и просите у Аллаха за них. Пусть вся умма поднимает руки к Аллаху и просит за них дуа. Делайте дуа за тех, кто имеет какой-то голос на этой земле. Пусть Аллах даст им понять, что такое истина, что такое хорошо и что такое плохо. Альхамдулилля, мы видим, как цари больших государств, и в том числе нашего государства, мы видим, как они выразили свое мнение. Мы видим, как многие страны в знак протеста, они расторгают с ними все связи и договора, отзывают всех послов. Это тоже хорошо. Мы видим, как знаменитые футболисты, знаменитые борцы, спортсмены, знаменитые звезды Голливуда, хотя мы не друзья им, но мы радуемся, что они, будучи вот в этой кабале, они поднимают голову и говорят: а мы за этот народ, мы за Палестину. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если Аллах захочет, Он даст победу мусульманам даже через немусульман, даже через неверующих своих рабов. Поэтому делайте дуа за предводителей, за президентов, за тех, кто имеет голос на этой земле. Делайте дуа за тех, кто потерял своих детей, семей, чтобы Аллах дал им терпение, силы, стойкости. И чтобы все, кто покинули, остались под этими руинами, все они были шахидами. И всех Аллах принял в раю, иншаллах. Альхамдулилля, на днях наш уважаемый Раис поручил организовать сбор помощи Палестине. Мы должны быть благодарны им за это. Вот когда они что-то не додают нам, мы всегда спешим кого-то поругать, что-то где-то написать. Вот когда мы видим их большие добрые поступки, конечно, мы должны быть благодарными, потому что мы должны быть справедливыми. И альхамдулилля, наш муфти Камиль Хазрат по всем мечетям объявил сбор, что мы будем собирать средства нашим братьям в Палестине. Вчера
я позвонил нашему хазрату, муфтию, мы с ним долго разговаривали. Они сегодня прорабатывают схему, как они будут доводить до них, потому что очень тяжелый вот этот коридор. Так ведь и они связываются и с государством, с благотворительными фондами Египта. Поэтому муфти Хазрат сказал, что мы это берем на себя, но все мы, мусульмане, должны поддержать и нашего муфтия, и раиса, и, конечно же, наших братьев. Поэтому, дорогие братья, я обращаюсь к вам всем. Давайте, вот, чем мы можем им помочь? Давайте, бисмилля, мы соберем немного денег. Я не хочу, чтобы вы сегодня оставили, кто там, у кого в кармане залежался 50 рублей, 100 рублей, да? У меня большая семья, альхамдулилля. Вот прежде чем подняться на минбар, мы установили ящик там, специально «Помощь Палестине» написано. Ни одну копейку мы в мечеть не будем брать. Иншаллах, вот я туда положил 1000 рублей за каждого члена моей семьи. Давайте вот сейчас здесь более 1000 человек. Я прошу у вас всего по 2 килограмма мяса. 1000 рублей – это 2 килограмма мяса. Это 2 штрафа, минимальных штрафа, которые приходят к вам смс-ками. Вот давайте 2 килограмма. Это очень мало. Но давайте искренне, каждый из нас оставит 1000 рублей. И мы соберем хотя бы 1 миллион. Давайте вот пусть эта мечеть покажет пример другим мечетям. У нас 80 мечетей. Даже если по 100 тысяч каждая мечеть соберет, это сколько миллионов будет? Давайте пусть наша мечеть покажет всем пример. Даю вам неделю. Кто-то без денег, может, пришел. Вот ящик будет стоять 1 неделю. Давайте на следующей неделе, иншаллах, Ирик Хазрат вам отчитается, что мы собрали, и он вам спасибо всем скажет, что мы собрали больше миллиона, дорогие братья. 1000 человек по 1000 рублей. Это миллион. Не так много. Никто от этого не обеднеет. Да, братья задают вопрос. А куда эти деньги пойдут? Куда? Муфти взял на себя это. Это аманат на нем. Если мы сейчас будем везде задавать эти вопросы, тогда никто никому не будет давать. Вот если искренние твои деньги, они пойдут туда, Аллах будет решать, как их донести до туда. Аллах откроет все коридоры. Если наши искренние руки будут подниматься, наши слезы будут течь за наших этих братьев, Аллах откроет все и покроет. Может быть, Аллах ждет от нас от этого, а Он ждет от нас этого. Чтобы мы проснулись, чтобы мы остановились за погони, за дунья, да, и призадумались над истинными ценностями этой жизни. Чтобы мы пришли домой и не смотрели на жену нашу любимую с виноватыми глазами, что мы ей 15-й iPhone не купили еще до сих пор. Чтобы мы ей открыли вот эти фотографии и показали. Матурым, вот смотри, как такие же сестры, как и ты, а может быть они лучше тебя. Они сегодня о айфонах не думают. У них другие печали, у них другие беды. Вот поэтому это урок для нас. И давайте возьмем мы этот урок. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم